Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов Лайыш районында болды. Усады ауылында быйыл августта ачылган балалар бакчасын карады. 260 балага исәпләнгән бакча заманча җиһазландырылган. Үзәк район хастаханәсе медицина хезмәткәрләре белән очрашуда Рүстем Миңнеханов хезмәт шартлары, саклагыч костюмнары булуы, федераль түләүләрнең ничек бирелүе белән кызыксынды. Татсехмедфарм дәүләт даруханә пунктында президентка волонтерлар ярдәмендә коронавирус белән авыручыларны дарулар белән тәэмин итүне оештыру турында сөйләделәр. Татарстан президенты Советлар Союзы геройы Борис Кузнецов исемендәге 2-нче номерлы мәктәптә булды. Аны кече сыйныф укучыларын бушлай кайнар ашлар белән тәэмин итү проектының ничек тормышка ашырылуы белән таныштырдылар. Мәктәп менюсыннан ризыклар ассортиментын күрсәттеләр. Рүстем Миңнеханов республиканың 5 районында видео элемтә режимында тантаналы рәвештә 5 спорт объектын ачты. Шуларның берсе Лайышта. Республиканың спорт картасында яңа объект Лайыш арена барлыкка килде. Ул райондагы беренче ябык боз сарае. Яшь спортчыларга осталыкларын ныгыту өчен барлык шартлар да бар. Районда моңа кадәр 17 хоккей мәйданчыгы бар иде, ә монысы күнегүләр уздыру өчен бик уңайлы. Элеккеге мәйданнар белән чагыштырсаң, 1 сәгать бозы җыштыра, ярты сәгать уйный идек. Хәзер җайлы. Арена күнегүләр уздыруга исәпләнгән. Тамашачылар трибунасыннан башка гына. Ачылу хөрмәтенә беренче булып безне фигуралы шоучылар сынады. Ачылышта Татарстан президенты Рүстем Миңнеханов катнашты. Ул туры элемтә режимында республиканың тагын 4 районында спорт объектларын ачты. Россия хоккей федерациясе президенты Владислав Третьяк Татарстанның күнегүләр уздыру мөмкинлекләрен онлайн бәяләде. В этом году мы просто побили все рекорды сказательной инфраструктуры. У нас появилось еще 3 ледовых арены. Быел без инфраструктура зелеше буенча барлык рекордларны да уздык. Иш бассейн, спорт заллары, футбол манежлары ачтык. Лайыш арена республикадагы 49-нчы хоккей стадионы. Мондый сан белән илнең бер генә төбәге дә мактана алмый. Биредә җирле спорт мәктәпләрендә тәрбияләнүчеләр шөгыльләнә. С района будет еще очень много чемпионов. Районда киләчәктә чемпионнар үсеп чыгар. Балаларга үзләрен күрсәтү мөмкинлеге барлыкка килде. Бозда беренче булып Лайыш районы һәм Акбарс ветераннары хоккей командалары уйнады. Ул Казан командасы файдасына 10-1 исәбе белән тәмамланды. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары, Лайыш районы.